الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ураза бәйрәме уңайыннан төп шара Җәмигъ мәчетендә узды. Ул Коръән аятлары белән башланды. Гаеткә бик күп райондашларыбыз килгән иде. Районыбызның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин дин кардәшләребезгә изге теләкләрен җиткерде, үтемле вәгазь сөйләде. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов та бәйрәм белән тәбрикләде. Һәрбер тоткан ураза көнебез инде безгә хәерлесен бирсен иде. Һәрбер ураза тоткан кешенең гаиләсендә ифтар мәҗлесләре үтте. Кемнәр инде безнең ифтар мәҗлесләрен үткәрергә ярдәм иткән андагы пешекчеләргә, хәзрәтләребезгә һәрберсенә дә тазалык, муллык бирсен иде. Һәрбер кылган изге гамәлләребез безнең Аллаһ Тәгаләгә барып ирешсен иде. Бәйрәм намазын укыганнан соң шара чәй өстәле артында дәвам итте. Без инде Рамазан айы башланганда куркып торган идек, ничегрәк үткәрәбез микән, ничегрәк түзәрбез микән, уразаларга дип, Аллага шөкер, бик җиңел генә үтеп китте. Тырышып уразаларымызны тоттык, ифтарларга йөрдек. Кылган гамәлләребез уңышлы булсын, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Әлге бәйрәм, әлге ай безнең һәркайсыбызны михрибанлыкка, изгелеккә, яхшылыкка өндәсен, күңелләребездә иман нуры калдырсын. Һәм инде көндәлек яшәешебездә бер-беребезгә ихтирамлы булып, гаиләләребезгә яхшы мөнәсәбәтле булып, туганнарыбызга, әти-әниләребезгә яхшы мөнәсәбәтле булып, ислам дине юлында яшәргә насип булсын. Башка еллардан аермалы буларак, быел өлкән яшьтәге әби-бабайларга да ифтар күчтәнәчләре илтү оештырылган. Аллаһның рәхмәте белән мәчеткә сыештык, әмма дә ләкин кешеләр бик күп килә башлады. Хәзер менә фикерлибез, яки инде урамга чыгаргамы кешеләрне, яки инде икенче мәчеттә укытыргамы. Һәр көн диярлек хәләл үзәгебездә ифтарлар да үтте. Авыз ачтыручылар да быел күп булды, Аллаһка шөкер, шактый булды. Беренче 20 көнне Аллаһның рәхмәте белән иләргә дә без ифтарларны ташыдык. Инде авыррак булган кешеләргә, теге карт әбиләргә, бабайларга да ифтар булсын дип, аларны да сөендерергә тырыштык. Көннең икенче яртысында мөхтәсибәт балалар өчен бәйрәм үткәрде. Яшьлек спорт комплексында оештырылган шара Мөхәммәдия мәдрәсәсе шәкерте Коръән хафиз Абдулла Әүхәдиевнең Коръән аятлары укуы белән башланды. Әлхәмдүлилләһ, елдагыча инде матур бәйрәмебезне өйләрдә түгел, инде җирлегебездә зур масштаб рәвешендә балаларга шушы күңелләрендә улып калсын, шушы бәйрәмнәрне инде алар белсеннәр дип, шу бәйрәм көннәрендә алар бәйрәм итсеннәр дип инде менә шундый матур чаралар үткәрелә. Аллаһ та инде шушы үткәрүчеләрдән, оештыручылардан, иганәчеләрдән инде Аллаһ та разый булсын. Ураза тоту нияте ул барчабызның да шушы ислам динендәге булган әдәп әхлакны тануны, Аллаһның барлыгын, берлеген, бар икәнлеген безгә аңлатыр өчен кирәк. Балаларга гаилә химмәтләрен саклау булсын, кечкенәдән күреп үскәннәр дип без аларга шушы номинациялар буенча конкурс игълан иткән идек. Уеннарда катнашкан һәр балага бәрәкәт жетоннар бирелде һәм аларны бүләккә алыштыру мөмкинлеге тудырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.